Агымдагы уку елын укучылар һәм педагоглар түземсезләнеп көтеп ала. Беренче сыйныфка баручылар исә белем көнен аеруча көтә. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе укырга вакыт җитүне белдерүче чара. 21 августта шәһәребезнең 7 мәктәбендә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Быел да оешма предприятиеләр, эшмәкәрләр әлеге акциягә битараф калмады. Бик зур рәхмәт бөтен үзебезнең предприятие җитәкчеләренә, үзләренең шундый зур жүрәкле булганнарына. Алар инде аны безгә әйтеп тәшиләр, безгә әйтмичә дәшиләр. Беренче сыйныфка укырга баручыларны Татарстан Республикасы хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин котлады. 1 сентября для нас, для всех. Татарстан Республикасы президенты, Татарстан Республикасы хөкүмәтеннән сезгә сәламнәр иештирәм. Озын тәнәфесләр, озын еллардан соң 1 сентябрь. Яңа уку елы белем көнен һәр барчабыз түземсезләнеп көтеп ала, ди Иван Гущин. Республика Мәгариф министрлыгыннан котлау сүзләрен Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы каршындагы Мәгариф өлкәсенә күзәтчелек һәм контроль департаментының бүлек башлыгы Рәисә Хисамова җиткерде. Шулай итеп, хәйрия акциясе кысаларында 68 бала букча ала. Шунысы куанычлы, елдан-ел районыбызда 1 сыйныфка килүчеләр саны арта. Быел алар 615, шуның 100дән артыгы күп балалы, ластайым ителгән һәм авыр хәлдә яшәүче гаиләләрдән. Әлеге балаларга ел сайын хәйрия акциясе кысаларында теләге булганнар булышлык итә. Бүгенге акция әти-әниләр өчен бик зур ярдәм. Бу акцияны оештырган спонсорларга шиксез рәхмәтлебез. Букчаларда юл куркынычсызлыгы кирәк яракларның булуы да отышлы. Рәзимә Кашапова, Илвия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.